Атнаның иң актуаль вакыйгалары турында газета битләребездән укый аласыз. Ат өстендә көрәштеләр. Азнакай районында үзенчәлекле көрәш ярышлары үтте. Гади көрәш кенә түгел, егетләр ат өстендә көрәштеләр. Азнакайларның җанҗылысы шифа истәсен. Узган атна ахырында районыбыздан хәрби операция барган җиргә тагын бер машина гуманитар ярдәм җибәрелде. Монысы инде 6нчы олау. Яз җәй төзекләндерү яңартулар чоры. Азнакай район сырхауханәсе учреждениеларында да ремонт эшләре җәелдерелде. Зиһен белән максат гармониясе җиңүләргә илтә. Бүгенге әңгәмәбез үзенең татшуган тамырлары белән горурланган юрист спортчы Россия юристлары ассоциациясенең Татарстан бүлеге әгъзасы юридик фәннәр кандидаты Радик Хуҗин белән була. Исерек шофер юл бәләсе. Эшкән килеш руль артына утыру тормышыбызның иң яман, иң куркыныч һәм бернинди дә әхлак калыпларына сыймаган күренеш. Шундый ямьсез күренешләргә чик куярга иде дә бит. Совет чорында авыллар нигездә колхозлар исәбенә яшәде. Күмәк хуҗалыкларда җитештерелгән продукция авылда яшәүчеләрнең тотырыклы тормышын киле генә алып барды. Моның турында хезмәтенә күрә хөрмәте мәкаләсеннән укып белә аласыз. Шулай ук 19 апрель санында кылган дугаларыбыз кабул булсын дигән теләк белән ураза гаете белән котлау. Эш табуы җиңелләшә. Азнакайда бөтен Россия эшкә урнаштыру ярминкәсенең төбәк этабы турында. Язгы ярминкәләрдәге бәяләр хакында. Шүп яндыру тыелуы, анарга җаваплылык арта. Язгы кыр эшләренең әзерлеге хакында. Киләсе җәйнең кыры булырмы яки яңгыр явармы? Иң яхшы аш-су остасы таллы бүләктән. Карга боткасын ничек пешерергә? Банк картасын югалтсаң нишләргә? Тәмне курабия рецепты, телепрограмма һәм башка бик күп материаллар бары тик бу саннан гына укып белә аласыз.